Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Махмутова Сара Исмаил кызына юллыйбыз. Бүген 9 октябрь көнне ул үзенең 65 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Әлфия, кияве Рөстәм, оныклары Камил һәм Алия, кызы Наилә, кияве Илдар, оныклары Рафаэль һәм Мәрьям, улы Рәшид, килене Галия, оныклары Усман, Илдар һәм Мәрьям котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез безнең Николаевка районы Никулино станциясендә якты дөньяга аваз сала. Гади авыл баласы булып үсеп, 1979 елны үзенең сөйгән ярын, зур ширекли авыл егете, кадерле әтиебез Наил Рызван улы Махмутовка кияүгә чыган. Тату, яшь һәм матур гаиләгә сокланмаган кеше дә булмагандыр ул чакта. Сөю эшендә безне 3 балаларын якты дөньяга тудыралар. Күп тырышлык куеп, безне чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерделәр. Барыбызга да олы тормышка басарга ярдәм иттеләр. Кызганычка каршы 4 ел элек 2017 елны гаиләбезнең күген кара кайгы болыты каплады. Газиз кешебез, яраткан әткәебез үлеп китте. Бу олы югалтуны барыбыз да бик авыр кичердек. Әниебез янәшәсендә булып, аңа сары сагыштан саргаймаска ярдәм иттек. Әниебез безнең бик аралашучан, шаян кеше. Үз өендә яратып кунаклар каршы ала. Аның уңган кулларында бар эштә уйный дигәндәй. Айрыша тәмле иттереп пешергән ризыклары белән бала оныкларын, туганнарын, күрше дусларын сыйларга ярата. Һәр кешегә дә туган йорты кадерледер инде. Һәр кешегә дә ул иң матурыдыр. Әмма безнең туган йорт дөрестән дә бик матур. Әнкәй үстергән чәчкә гөлләр эчендә. Өйдә дә, бакчада да пөхтәлек тантана итә. Кай вакытта гына өлгерә торгандыр әнкәй. Ашы пешкән, бакчасы караган, кош-корт асрарга да өлгергән дигәндәй. Гомердә әнкәй аңа ярдәм сорап килгән кешене кире бурып җибәрми. Кай вакыт үзенеке калмаса да башкаларга биреп җибәрә. Ә инде без балаларына ул һәр вакыт ярдәм итәргә ашкынып тора. Оныкларын карарга ахталып һәр вакыт ярдәмгә чаба. Оныклары да аны бик яраталар. Әбүкәй дип өзелеп торалар. Чөнки ул кешесе белән дә, олысы белән дә уртак тел таба ала. Сөйләргә сүзе дә, бирергә алтын киңәше дә хәзер аның. Шуңа күрә әниебезне без акыл сандыгы дип атап яратабыз. Сөеклебез, ихластан сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Теләгебез озын, саулыклы, тулы иман, аек акыл белән чорналган гомер сиңа. Син исән килеш яшәсәң, туган өебездә безне ягымлы карашың белән каршы алсаң, без иң бәхетле кешеләр булачакбыз. Барысы өчен 1000 рәхмәт укып, бик яратабыз дип әйтәсебез килә. Әниебез, котлап юбилейга изге теләкләрне китердек. Алтын йөрәгеңне җылы назга бәйрәмеңдә сөеп тиктердек. Кайчан килсәк синең кәефең бар, елмаерга көчең табасың. Киткән чакта гына моңсуланып, бераз елап әнкәй аласың. Ялгыз канат калгам диеп ялгыш, сагышларга әнкәй уралма. Бу дөньяда берәү калдым диеп һич кенә дә алда уйлама. Сине сөйгән татлы балалар бар, оныкларың йөри килгәләп. Өстәвенә дус туган, күршеләр бик еш тора әнкәй кергәләп. Котлы булсын матур юбилеең, исәнлегең артсын алда да. Алда матур гомерләрең көтсен, яшьлекләрең артта калса да. Хөрмәтле Сара Исмаиловна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Cananını